Эшсезлек һәм аның сәбәпләре темасы буенча практик өлешебез. Беренче бирем. Балалар, хаталы җөмләләрне табып, дөрес җавапларыгызны бирегез. Эшсезлек базар икътисады юлдашы. Гражданнарның хезмәткә сәләтләрен үзләренчә файдалана алу хукукы бер каяда билгеләнмәгән. Ул булай да аңлашыла. Россия Федерациясының Конституциясының 37-нче маддәсендә булай диелә: хезмәт ирексез, һәрбер кеше үзенең хезмәткә сәләте белән ирекле ял итәргә, эшчәнлек төрен һәм һөнәр сайларга хукуклы түгел. Базар икътисадына хезмәт ирексез була. Эшчелек икътисадның хезмәткә сәләтле һәм эшләргә теләге булган кешеләрнең эш таба алмавы күзәтелгән халәте. Эше булмаган һәм хезмәт хакы алмаган, эш табарга омтылган һәм мәшгульлек хезмәтендә исәптә торган хезмәткә сәләтле гражданнар хәрбиләр рәтенә керә. Хезмәткә сәләтле гражданнар арасында пенсионерлар һәм бюрократларны аерып карыйлар. Хаталарыгызны табып, дөрес җавапларны чагыштырып карагыз. Икенче бирем. Балалар җөмләләрне укыгыз. Эшсезлекнең төрен билгеләгез. Җылы якларда ел саен җәй аенда туристлар потогы бик күп. Эшсезлек җәй айларында юк диярлек. Һәр бер кеше нәрсәдер сата, фатирларны арендага бирә. Кыш айларында икътисад йокыга китә. Туристлар юк, кешеләр эшсез утыралар. Мондый эшсезлекне сезонлы эшсезлек дип атыйлар. Гүзәл Равиловна гомер буе стенографистка булып эшләде. Яңа технологиялар барлыкка килгәч, стенографистка һөнәренең кирәклеге юкка чыкты. Гүзәл Равиловна эш эзләргә мәҗбүр булды. Мондый эшсезлекне структур эшсезлеге дип атыйлар. Эшсезлек һәм аның сәбәпләре темасы буенча практик өлешебез тәмам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.